Илаһи амин. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля набийна Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Я Раббым Аллаһ, ошбу укылган Коръән аятларын кабуллардан ил, Раббым. Я Раббым Аллаһ, мәчеткә атлаган адымнарыбызны, бирелгән хәер-садакаларны, я Раббым, сөйләгән-тыңлаган вәгазь-хөтбәләребезне, укыган фарыз-сөннәт намазларыбызны, Я Раббым Аллаһ, кабуллардан әйләп, шуларның хасил булган әҗер-савапларын кыямәт көннәрендә Синең гамәл дәфтәрләреңдә, мәгъфиратыңда, җәннәтеңдә күрергә насыйп ит, я Раббым. Я Раббым Аллаһ, шулай ук хасил булган әҗер-савапларын шушы дөньяда ук, сәламәтлекләребездә, байлыкларыбызда, иманнарыбызда, бала-оныкларыбызда күрергә насыйп ит, я Раббым. Я Раббым, укылган Коръән аятларыннан хасил булган әҗер-савапларын мәрхүм-мәрхүмәләребезнең, кемнәр бездән дога өмет итеп яталар, һәрберселәренең рух шәрифләренә ирештер, я Раббым. Аларның каберләрен нурлы ит, хисапларын җиңел ит, я Раббым, аларга җәннәт әһелләреннән булырга насыйп әйлә. Ә безгә, исәннәргә, я Раббым, Коръәни Кәрим буенча, пәйгамбәребезнең әйткән сүзләре буенча яшәргә насыйп ит, я Раббым, гаиләләребезгә, тормышларыбызга кертергә җиңеләйт, я Раббым. Я Раббым, илләребезгә тынычлык, җитәкчеләребезгә зиһен, хикмәт насыйп ит, я Раббым. Гаиләләребезгә өлфәт һәм мәхәббәт, бәгырь җимеш бала-оныкларыбызга тәүфик һәм һидаять насыйп ит, я Раббым. Раббана атина фид дунья хасанатау ва фил ахирати хасанатау ва кина газабан нар бирахматика я архамар рахимин.